Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бирханова. Махсус хәрби операция зонасында хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган зәйлеләр батырлык орденнарына ия булдылар. Дәүләт бүләкләре тантаналы төстә мәрхүмнәрнең якыннарына тапшырылды. Орден тапшыру чарасы махсус хәрби операциядә һәлак булганнарды 1 минут тынлык белән искә алудан башланды. Хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен 6 ир-атның якыннарына батырлык орденнары тапшырылды. Район башлыгы үз чыгышында егетләрнең чын герой булуларын билгеләп үтте. Аларның әти-әниләренә рәхмәтен җиткерде. Сегодня какие-то слова уже, наверное, не утешат вас. Но я сам лично открыт. Для вас всех низкий поклон вам за сыновей. Пусть наши ребята покоятся с миром. Царство им небесное, урыннары жұмақта болсын. Россия президенты указы нигезендә һәлак булганнан соң батырлык ордены белән Раушан Кәрәмов, Ринат Ахмадиев, Игорь Хайруллин, Юрий Жаров, Виталий Мусин, Руслан Султановлар бүләкләнде. Дәүләт бүләкләре мәрхүмнәрнең әти-әниләренә, тормыш иптәшләренә тапшырылды. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейнең район үзәк дәваханасы территориясе әкренләп яңара. Елдан-ел бүлекчәләр урнашкан медицина корпуслары төзекләндерелә. Узган җомгада йогышлы авырулар бүлеге капиталь ремонттан соң кулланылышка тапшырылды. Тантаналы чарадан безнең репортаж. Үзәк дәвахананың йогышлы авырулар бүлеге башлыгы Әнвәр Нәбиуллинга тантаналы төстә ачкыч тапшыралар. Сөенечле вакыйга белән район җитәкчелеге дә тәбрикли. Иң мөһиме сәламәтлек ди район башлыгы үз чыгышында. Еще раз вас поздравляю. Тут создаются хорошие условия и для работы, и для пациентов. Конечно, пусть пациенты будут меньше. Здоровья желаю. Ну и, конечно, сегодня мы живем в рамках специальной военной операции. Хочу пожелать вам мирного неба, чтобы ребята наши вернулись оттуда живыми и здоровыми. Сегодня на самом деле большой праздник. 25 коек инфекционного отделения в прекраснейших условиях работы, абсолютно комфортных, абсолютно современных. И это очень большое дело. Дай Бог, чтобы они эти койки пустовали, но всегда хорошо, когда они есть в запасе. Республика программасы буенча бина тулысынча яңартылган жылыту, су, канализация, вентиляция системалары алыштырылды. Корпус тышкы яктан гына түгел, эчтән дә үзгәргән. Авырулар ятачак палаталарга, дәвалау кабинетларына заманча җиһазлар куелган. Буларның барысы да медицина хезмәткәрләренең эш шартларын яхшырту, иң мөһиме халык сәламәтлеге өчен эшләнә. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Узып баручы ел районда куанычлы вакыйгалар зур уңышлар белән тарихка кереп кала. Шуларның берсе күптән көтелгән «Без бергә, мы вместе» психологик, педагогик ярдәм күрсәтү үзәге ачылышы. Ул элекеге Аленка балалар бакчасы бинасында урнашкан. Әлеге үзәк яшьләргә, махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтәчәк. Күптән көтелгән «Без бергә» үзәге ниһаять үз ишекләрен ачты. Мондый форматтагы бина Зәйдә беренчесе. Биредә 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге яшьләргә, махсус хәрби операциядә катнашучыларга, аларның гаиләләренә комплекслы психологик ярдәм күрсәтәчәкләр. Этот формат он для нас новый, но в то же время для ожиданий, для будущего мы думаем, этот объект он будет нужен. Здесь заполнены будут хорошими специалистами в этом направлении, психолого-педагогического направления. И, конечно же, здесь будут дети. Мы считаем, наверное, 10, 12, 14 лет дети. Тантаналы чарада яшьләр шатлыгын район җитәкчелеге белән бергә депутатлар Айдар Меджин һәм Рияз Камаров та бүлеште. Бинаны төзүдә зур тырышлык куючылар аерым хөрмәтләнде. Кунакларны психологик, педагогик үзәк эшчәнлеге белән таныштыралар. Бирдә профессиональ белгечләр 4 юнәлеш буенча ярдәм күрсәтәчәк. Бию бүлмәсе, изотерапия, фитотерапия, музыка залы, төркемле тренинглар залы, сенсор бүлмәсе кебек кабинетлар эшләячәк. Адилия Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.
20 декабрда энергетик мәдәният сарайында 2024 елга нәтиҗә ясауга багышланган традицион чара узды. Анда башкала кунаклары, предприятие, оешма җитәкчеләре, хезмәт коллективлары катнашты. Узып баручы елга нәтиҗәне район башлыгы Разиф Кәримов ясады. Чарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. 2024 елга йомгак ясау тантанасы энергетик мәдәният сарайында узды. Чараның төп өлеше сәхнәдә күркәм чыгышлар, җыр, биюләр белән дәвам итте. Район башлыгы узып баручы ел нәтиҗәләре 2025 елда буласы мөһим вакыйгалар, күләмле төзелеш эшләре белән уртаклашты. Зәйнең социаль-икътисади үсешенә нәтиҗә ясады. Бүгенге көндә ил сагында торучы зәй ир-егетләренә, аларның гаиләләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Пусть Новый год принесет нам долгожданный мир на земле. Пусть он будет годом созидательной и плодотворной работы, временем новых достижений. Крепкого здоровья всем, семейного благополучия и успехов во всех наших начинаниях. Друзья! Тантананың бүләкләү өлеше матур узды. Зәй районының мактаулы гражданины исеме быел 4 кешегә бирелде. Аларның берсе Бөек Ватан сугышы ветераны 101 яшьлек Анна Ивановна Моисеева. Шулай ук әлеге мактаулы исемгә Татэнерго җәмгыяте генераль директоры Раузил Хаҗиев, технозаводы ширкәте филиалы директоры Андрей Мамонтов, агросәнәгать төзелеш тармагы ветераны Шамил Саляхов лаек булдылар. Анна Ивановна Моисеева, скоро 15 февраля, ей 102 года. Два живых участника Великой Отечественной войны. Маштаков Леонид Яковлевич уже мы ему присваивали, поэтому пусть, конечно, нам в радость еще поживут маленько. Махсус хәрби операциядәгеләргә гуманитар ярдәм әзерләүдә, аны илтүдә җиңү өчен лаеклы өлеш керткән зәйлеләр сәхнәгә чакырылып аерым хөрмәтләнде. Төрле дәрәҗәдәге медальләр, рәхмәт хатлары, игелекле хезмәтләренең нәтиҗәләре булды. Медаль за помощь фронту вручается Киямову Марату Факиловичу. Бәйрәмдә төрле тармакта эшләүче хезмәт алдынгыларына дәүләт бүләкләре, район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Бәйрәм чарасы кызыклы тамашалар, җыр, биюләр белән үрелеп барды. Энергетик мәдәният сарае үзешчәннәре, башкала артистлары үзләренең ямьле чыгышларын бүләк иттеләр. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре. Ел сайын декабрь ахырында энергетик мәдәният сараенда мәктәп укучылары өчен көтеп алынган чыршы бәйрәм уздырыла. Уку алдынгылары мәдәният, спортта, фән-техник өлкәсендә зур уңышлары булган 500 малай һәм кыз күркәм чарада катнашты. Алар арасында әтиләре махсус хәрби операциядә ватан сагында торучы балалар да бар. Муниципаль чыршы бәйрәмендә безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Мәктәп укучыларының иң-иңнәре энергетик мәдәният сараенда узган чыршы бәйрәменә җыелды. Фән олимпиадаларында, спорт ярышларында, төрле конкурс бәйгеләрдә зур уңышларга ирешкән малайлар-кызлар күркәм чарада катнашты. Әтиләре махсус хәрби операциядә булган балалар да муниципаль чыршы бәйрәменә чакырылды. Район башлыгы үз чыгышында укучыларга уңышлар теләде. Бүгенге бәйрәмдә катнашучыларның һәркайсы ихтирам һәм хөрмәткә лаек. Тырышлыгыгыз, үҗәтлегегез, үз максатларыгызга кыю атлавыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә зордан-зур уңышларга ирешүегезне, илебезнең чын патриотлары булып үсеп җитүегезне телим. Зәйнең 15 сәләтле баласы сәхнәдә тәбрикләнеп махсус сертификатка ия булды. Уңышлы буын, фәндә беренче адымнар, талант һәм иҗат номинацияләрендә яңа исемнәр ачыкланды. Зәйнең Татар гимназиясе укучылары укуда да сынатмыйлар, район күләм чараларда да бик активлар. 10-нчы сыйныф укучысы Ландыш Галиева исә фән олимпиадалары җиңүчесе. Мәктәпләрдә олимпиадалар оештыралар, һәм мин ул олимпиадаларда бик еш катнашам, урыннарны җиңә алам. Бүгенге яңа ел бәйрәменә мин шул олимпиадаларда җиңеп, әйбәт билгеләргә укып килдем. Чыршы бәйрәменә килгән һәр укучыга Кыш бабай күчтәнәче тапшырылды. Энергетик мәдәният сарае үзешчәннәре, балалар коллективлары бәйрәм кунакларына җыр биюләрен, матур чыгышларын бүләк итте.
Адиля Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хабарлары. Басма матбугатка язылуның санаулы көннәре генә калып бара. 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен Зей фуклары һәм Новый Зай район газеталарына тиз арада язылып калыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.